Бик ягымлы иде безнең әни. Йомшак иде әйткән сүзләре. Яныбызда юк шул инде хәзер. Күптән сүнде якты йөзләре. Бәләкәшем кайткан дия иде. Үсеп беткән кызын яратып. Килгәләгез диеп кала иде. Чыккан чакта улын узатып. Көннәр үтте, күпме сулар акты. Әни киткәч, кайтмас җирләргә. Сагынулар, әрне үкенечләрне сөйлим бары таңгы җилләргә. Дип башлаганнар мәрхүмә милләттәшебез Кузахметова Расимә Билал кызына багышланган сагынлы хәтер хатын. Барча бала оныклары. Бүген 11 март көнне газиз кешебезгә 82 яшь тулыр иде. Туган елы саннары һәм үлеп киткән көне арасында адәм баласының сызыгы һәр чак кыска була шул. Менә безнең әнкәй дә яңа таҗлы вирус авыруыннан көтмәгәндә үлеп китте. 2021 елның 17 октябре мәңгелеккә безнең өчен кара төскә чумды. Сөеклебез 1940 елда илебез күген кара сугыш болытлары каплаган дәһшәтле сугыш чорында дөньяга килгән. Кызганычка каршы бала чактан ук анарга ятимлек татырга туры килә. Сугышка дип чыгып киткән әтисе янәдән яу кырыннан әйләнеп кайта алмый. Әбиебез 4 баласын кышып тол кала. Теше тырнагы белән балаларын кеше итеп тәрбияләп үстерергә, аларга белем бирергә тырыша. Әнкәй 10нчы сыйныфны тәмамлап, Масиевка авылына юллама буенча мәктәпкә укытучы булып эшләргә китә. Шунда ул читтән торып Мәләкәс шәһәренең педагогия институтын тәмамлый. Әлеге авыл егете әткәебезгә кияүгә чыгып, 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Әмма икесе дә алар укытучы булып сәбәпле гомере буе балаларыбыз күп булды дип әйтә иделәр. Әткәйнең гомере инде 13 ел элек өзелде. Әниебез соңгы елларын шуңа да кызында үткәрде. Мәңгелек йортына да без аны иске кулаткадан озаттык. Газизыбыз, туган көнеңне без синнән башка гына искә алабыз. Син яраткан ризыкларны әзерләп табын кырасыбыз килә. Һәр вакыт бергә җыелышканда сүзебез дә гел синең турында гына була. Бергә яшәгән бәхетле көннәрне искә төшерәбез. Менә ишек ачылып китәр дә, елмаеп балкып син килеп керерсең төсле тоелды. Юк, бу бары хыял гына икәнен белсәк тә, син юклыкка һаман күңел ышанма. Өметләр, хыяллар шәлпәрәмә килеп җимерелде. Әниебез безнең яныбызда булмаса да, өйдә әле аның сүзе бар. Ул өйрәткәннәр, биргән киңәшләр әле дә безнең белән. Әниебез безгә әти белән бергә бу дөньяда бернинди бәягә дә сатып ала алмый торган дөрес тәрбияне, хезмәт сөюне, намуслы булуны, кешелеклелек сыйфатларын өйрәтеп калдырды. Яраткан әтиебез һәм әниебез аркасында гына без бүгенге көндә үзара дуз яшибез, югалып калмадык. Һәр кайсыбыз үз тормыш юлын тапты. Моның өчен без аларга гомере буе бурычлы. Алла буерса, бу дөньяда яшәү дәверендә сезнең балаларыгыз дигән исемгә тап төшермичә яшәргә тырышырбыз. Инде шушы язманың азагында рәхмәт сүзләре дә әйтеп үтәсе килә. Әниебез үлгәч кайгы уртаклашкан, ярдәм иткән барлык кешеләргә, авыл халкына, туганнарга, дусларга, барчагызга бик рәхмәт. Әниебезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен аеруча рәхмәт. Ходай Тәгалә үзегезгә мең өлеше белән кайтарсын эшләгән яхшылыкларыгызны. Кадерле әниебезнең урыны оҗмакта булсын иде. Без сине бик яратабыз, бик юксынабыз, әнкәй. Китә кеше, җаннар сызлап кала. Язмышка без бик зур үпкәдә. Ни аяныш, кирәклеләр китә. Кирәк алар, кирәк күптә дә. Исән булсаң, әни хәлен сорап, башың сыпар идем үрелеп. Шал чәчеңнең һәр бер теге саен башым ияр идем мин элек. Исән булсаң, шүгеп яннарыңа киңәш сорар идем тагында. Кулларыңны битләремә куеп, үксеп елар идем яныңда. Исән булсаң, йөргән сукмагыңнан ятып үбәр идем эзләрен. Кылган һәр бер ялгыш гамәлемә гафу сорар идем тезләнеп. Исән бит син әни, яшисең син хыялымда, минем җанымда. Мөмкин булса, әгәр җырларымнан һәйкәл куяр идем мин сиңа. Мәрхүмә якташыбыз Расимә Билал кызы Кузахметова истәлегенә алда яңгыраган җырыбыз дога булып бары бирешсен иде. Барча бала оныкларының, якын туганнарының да олы кайгысын уртаклашабыз.
Ekrin gün ötüp baralar, senin izge kеңешlerin key көңіліме сіңіп қалғанlar. Senin gözlerini, senin sözler, gelecekке yollar, yaralar. Gözlerimni en iyi dibimde min, senin süret